Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Ике тугандаш халыкның уртак проектлары. Башкортстанда Татарстан көннәре нинди вакыйгалар белән истә калачак? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Халык өстәмә квадрат метрлар өчен түләргә ариза түгел. Андыйны түләмибез без. Ничек 140 мең безнең юк. Победа торак комплексындагы фатир хуҗаларының зарын Нияз Рахман тыңлап кайтты. Хәрәкәттә бәрәкәт, 70-тә дә, 80-дә дә җитешәләр. Тапкыр салкын тимәде. Сәламәтлек бирә безгә монда йөрү. Картлыкны ничек бәхетле итү турында Фирүзә Мәҗитова. Барлык очкычлар да игътибар үзәгендә. Локатор һәр вакыт тәүлек буенча яхшы итеп эшләп торган. Казан аэропортындагы күзәтү эшчәнлеге белән Илдар Сафиуллин да танышып кайтты. Без бергә яхшырак булдырабыз. Бүген шундый сүзләр белән Башкортстанда Татарстан көннәре башланып китте. Ул 2 көн дәвам итәчәк. Уфада бүген Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге ярты мең кешелек зур делегация. Аларны Уфа аэропортында татлы ризыклар, җылы сүзләр белән каршы алдылар. Тарихи вакыйга 31 ел торгынлыктан соң кардәш республикалар арасындагы мөнәсәбәтләргә яңа сулыш өрү. Белгечләр бу сәфәрне шулай бәяли. Уфада бу 2 көндә хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова да эшли. Ачылыш тантанасыннан ул әзерләгән репортаж. Üçte форматтагы бизәлеш, үзенчәлекле ут, шыгырым тулы зал. Ачылыш тантанасын Дорога из города бию театры һәм Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле ачып җибәрә. Бәйрәмнең тантаналы мизгеле ике җитәкче бер сәхнәдә чыгыш ясый. Хөрмәтле Рөстәм Миргалиев, кадерле дуслар, туганнар, Татарстаннан кунаклар килгән Башкортстан ихлас сәламләй. Рөстәм Миргалиев бер айсында безгә Башкортстанга 2 тапкыр келді. Мен олайым, ысын достар ушылай ешерге тиеш. Біз бірге яхшырак булдырабыз. Татарларның без булдырабыз диюе башкортларда хәзер әнә шулай яңгырый. Рөстәм Миңнеханов каршы түгел, күршең көчле булганда эшләве кызыграк. Ул тагында ешрак килергә вәгъдә итә. Безгә бер-беребезгә ешрак кирәк. Беренчедән мин сезне Башкортстан Республикасының 100 еллыгы белән котлыйм. İkinci yılda Tataristan'ın 100 yılları bular. Şimdi buradan sizde çakırarız. Ve şöyle zor tantanalar, vakıgalarını birge үткәрергә насыйп булсын. Татар һәм башкорт моңнарын искә төшерделәр. Югары уңышларга ирешкән милләттәшләргә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов Башкортстанның атказанган артисты булды. Татарстан артисты булсаларында һәр вакыт җылы мөнәсәбәттә көч-куәт биреп торалар. Шуңа зур рәхмәтләрем һәм инде шушы бәйрәмебез, шушы безнең дуслыкка, дустана дигән мөнәсәбәтләргә этәргеч булып торсын һәм менә 2 республика, 2 халык менә шулай бердәм булып яшәсәк иде. Сәхнә артында инде шулай актив тормыш кайный, монда башкортлар да, татарлар да бергәләшеп, чираттагы номерларына әзерләнәләр. Аларның матур бизәкле костюмнарыннан хәтта күзләр камаша. Исәнмесез сез нәрсәгә әзерләнәсез? Исәнмесез, без хәзер инде күп номерларда катнаштык. Концерт инде ахырына җитеп килә, без хәзер финалга чыгарга көтеп утырабыз. Татарстан белән Башкортстан арасында дуслык сизеләме? Сизелә. Менә ул сәнгатьтә бөтенләй белән дә бу чынында тарихи вакыйга. Дуслык бәйрәмендә Марсель Кытыев, Рузил Гатин, Филюс Хахиров, Раяз Фасыйхов, Гөлнара Гатина кебек 2 халык та яраткан җырчылар, Камал театры артистлары, фольклор коллективлар чыгыш ясады. Ә концертны күптән түгел генә Башкортстанның халык артисты исемен алган Салават төгәлләде. Мин яратам сине Татарстан җыры белән. Башкортстаннан Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Ут күршеләрдә бүген 1 миллион татар яши һәм килешкә иң беренче эш итеп Татарстан президенты алар белән аралашты. Сүз ни турыда барды? Алдагы репортажда карагыз. Сезнең белән күрешүгә бик шат. Башкортстан Республикасының 100 еллык юбилее белән тәбриклибез. Һәм безнең менә Татарстан көннәре шушы зур вакыйгага бәйләнгән сезне бәйрәм белән.
Күркәм гадәт буенча Рөстәм Миңнеханов һәр төбәктә иң элек татарлар белән очраша. Ул кайда да кадерле кунак, ә менә Башкортстанда аеруча көткәннәр. Особое отношение, конечно, всегда мы питаем к нашему братскому татарскому народу. Это не только часть нашей истории, часть культуры. Это, наверное, действительно поистину братский народ, с которым мы всегда на протяжении многих-многих веков делили вместе и горе, и радости. Kalkaşıkны biz аны беләбез. Ул безнең дус кеше. Без үзебезнең татарлыгыбыз турында, башкортның киләчәге турында уйларга тиеш. Аның турында бездән кеше уйламый. Аның турында татар һәм башкорт кына уйларга мөмкин. Һәм безнең уйларыбыз бер. Башкортстанда бүген 1 миллионга якын татар яши. Бу барлык халыкның 24% фән, эшмәкәрлек, иҗат белән шөгыльләнәләр. Туймазы татар дәүләт драма театры директоры Фирзат Габидуллин инде 28нче сезон спектакльләренә әзерләнә. Сентябрьдә гастрольгә Казанга җыеналар. Республикабызда 2 татар театры гөрләп яшәп эшләп килә. Бу көндә инде хәзер 28нче мизгелне ачтык. Менә шул тиклем халык ярата. Татар халкы да, башкорт халкы да, чуаш халкы да, урыс халкы да шул тиклем мөлаем итеп матур итеп театрга йөриләр. Шуңа күрә рәхәтләнә яшәбез үзебездә. Итегем минем, ситегем. Әгәр сорасалар, бип күрсәтергә. Ә менә Хәсән Идиятуллин гомере буе Башкортстанда татар атларын үрчетә. Шуңа да очрашуга ничек бар, шулай эш итекләрендә килгән. Син башкорт, мин татар. Ә нинди аерма бездә? Аерма юк. Ну, аерма булмагач, низин симләтәм ул сүзне дөньяга бәрәкәт итәсең. Эшләдә, кинән, шатлан, дус бул, туган булда яшә. Башкортстанда туып үскән һәм татар мәдәниятенә зур өлеш керткән иҗат әһелләренең исемнәре барыбызга да яхшы таныш ул. Алимҗан Ибраһимов, Мирсәет Солдангалиев, Наҗар Нәҗми, Әмирханиники, Фәридә Кудашева, Әнгәм Атнабаев, Сәйфи Кудаш, Фатих Кәрим һәм башкалар. Әгәр дә карасак, менә милләтләр арасында башкорт белән татардан да якын кеше юк. Безнең телебез, безнең динебез, безнең гадәтләребез, безнең бәйрәмнәребез барысы да бер. Мәдәният торышы, туган тел мәсьәләсе һәм дуслык җепләре хакында фикер алыштылар, уртак җырларны яңгыраттылар. Очрашуда төп шигырь ике халыкның якынлыгы һәм бердәмлеге. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген Башкортстанда дуслык күперен дә ачтылар. Шул исемдәге күргәзмә ике тугандаш халыкның тарихы һәм мәдәниятенең киң кырлылыгын күрсәтә. Бер мәйданда татар һәм башкортның милли киемнәре тәкъдим ителгән. Төрле мастер-класслар да уза. Китап укырга яратучыларга да зур күчтәнәч. Монда төрле басмалар белән танышу мөмкинлеге бар. Тарих эзләреннән дип аталган конкурсның нәтиҗәләреннән дә күргәзмә тәкъдим итәләр. Кайда гына яшәмәсен татар, туган теле язмышы өчен ул һәр вакыт борчыла. Бүген Татарстан көннәренә Уфага бер төркем язучыларыбыз да килде. Туган теленә ничек укытулары белән танышу өчен алар татар гимназиясендә булды һәм әдәбият өлкәсендә ике халыкны борчыган мәсьәләләр буенча фикердә алыштылар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд турында сүз бара һәм уйнаган беренче эшләгән җире дә шушы туган авыл. Уфаның татар гимназиясында узган ачык дәрестә 6нчы сыйныф укучылары кунакларга үзләренең татар шигърияте белән кызыксынуын сөйләде. Салаватның утлы иреннәре, Пугачевны үпкән чагында, беләм, минем мәхәббәтен арткан, рус туганым, синең канында. Бүген Уфаның 84нче санлы татар гимназиясында 1000нән артык бала укый. 600гә якын укучы беренче сыйныфтан ук татар телен өйрәнә. Әнием белән, әтием белән без сөйләшәбез, кортей, нәнәй. Менә татар булсаң, аны белергә кирәк, чөнки аны авылга көткәч сөйләшергә андан. Гимназиядә эшләүче татар теле укытучыларының балаларда әдәбиятка карата кызыксыну көчен арттыруның үз методикасы бар. Шигырь текстына тулы анализ ясаудан тыш, балалар өстәмә ысуллар куллана. Шигырьне укып кына китмибез без. Аның менә үзәгенә төшеп өйрәнәбез. Әгәр сөйлән дигән сүз бар икән шушы шигырьдә, шушы шигырьнең кайдан килеп чыккан шушы сөйлән сүз. Мәктәптә үткән күпчелек мәдәни чаралар татар телендә әзерләнә. Биредә 10 ел дәвамында Символ балалар театр студиясе эшләп килә. Гимназиягә кунак булып килгән билгеле татар шагыйрьләре балалар чыгышын югары бәяләп, аларга үзләренең китапларын бүләк иттеләр һәм шигырьләрен дә укып ишеттерделәр. Намусың, 'Ак тарих каршысында, йөзең ачык, якты, Татар телен сөйләп, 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 Татар телен сөйләп
Киләчәккә кыю атлап керсен. Укучыларның үз туган телләрен шикитеп өйрәнүләрен күреп шатланабыз. Сәнгатькә, җырга, биюгә гашыклауларын, мотор тәрбия алуларын. Татарстаннан килгән кунаклар бәйрәм чарасын Башкортстан язучылар берлеге оештырган түгәрәк өстәл артында дәвам итте. Татар һәм башкорт язучыларының иң борчыган мәсьәләләренең берсе мәктәпләрдә туган тел дәресләрен укыту һәм яшь буынның телгә карата мөнәсәбәте. Менә бу бәйләнешләрнең тәүге адымнары, артабан инде менә ошо бәйләнешләр булһын өчен яшьләрнең фестивальләре, ниндәйдер кимәлдә театрдагы бәйләнешләрне дә ныграк булдырырга кирәк дип уйлыйм. Үзара аралашу әле 2 көн дәвам итәчәк. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Башка темалар хакында бүген Уфага киткәнче Рөстәм Миннеханов Хайр оешмасының Россиядәге вәкиле Людмила Романова белән очрашты. Хытай инвесторларының Татарстанда тагын нинди мөмкинлекләре бар? Төп сөйләшү шул хакта иде. Бу оешма хәзер Чаллыда да эшли, аларның биредә көнкүреш техникасын җитештерә торган заводы бар. Хәзер исә яңалары өчен сәнәгать паркы төзелә, проект өчен 3 миллиард сумнан артык акча тотылган булган. Балкон дип уйлап йөргән урын лоджия булып чыккан. Победа торак комплексында яшәүчеләр фатирларында квадрат метрларның артуын ачыклый. Хәзер төзүче оешма бу артык майдан өчен өстәмә акча таләп итә диләр. Кемдер 80, кемдер 300 мең сумга кадәр акча түләргә тиеш икән. Янәсе килешүдә шулай язылган була да инде. Бүген ике якның фикерен дә Нияз Рахман тыңлап кайтты. Менә бу минем квартир, буның площади 60 квадрат метр булырга тиеш иде. Ләкин площади артты 4 квадратный метрга. Руслан Галәүддинов бу фатирны 2016 елда сатып ала, 3нче ел төзелеп беткәнен көтә. Хәзер ул Әзер күчәсе генә кала, тик йорт документлары алганда фатирның өстәмә квадрат метрлары булуы ачыклана һәм төзүче компания аның өчен өстәмә акча сорый ди Руслан. Күбәйтте квадратный метрга лоджияларны санады по факту, потому что это балкон. Безгә хәзер 241 мең түләргә кирәк. Менә ул әлеге йортның лоджи дип танылган балконнары, фатир хуҗалары сүзләрендә кыргыны төзүче компания монда үлчәүләрне менә бу тимер рәшәткәдән түгел, нәкъ тәрәзәдән алып үлчи, нәтиҗәдә биредә артык өстәмә квадрат метрлар барлыкка килә. Халык исә нәкъ менә бүген алар өчен түләргә ашыкмый. Я уже изначально переплатил из-за этого коэффициента 0,5. Где-то 52 тысячи. Хамынды проблема бер Русланда гына түгел булып чыга, җыелган халык ни өчен без тагын өстәмә 100 мең түләргә тиеш ди. 3 метр гына, общий площадька, кушалар, мен әйтәм, аларга кирәк әйбәт. Алдык, все, хәзер документларны күрсәтәләр. Бу лоджия чыга, мен әйтәм, ничек лоджия бу? Балкон булды бит. Менә шулай акча сорыйлар. Кайсы район суды бу? Советский район. Суд карары фатир хуҗасы файдасына булган эш бар. Март айында Совет районы мәхкәмәсе Булат Захидуллин ягына баса. Суд документтагы лоджияны балкон дип таный. Мен судка мөрәҗәгать иттем һәм суд минем балконны, минем лоджияны балкон дип таныды инде. Если после сначала это был балкон при заключении договора, а в последующем... Баштагы килешүдә бу урын балкон дип язылган, аннары документлар буенча лоджия дип санала икән. Димәк, сатып алучыларны техник яктан бутыйлар. Монда техник тикшерү уздырып, судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чыннан да документларда буталчылык киткәнме, әллә баштан ук шулай тиеш булганмы? Без бүген бу мәсьәләгә карата төзүче оешма фикерен дә тыңладык. Мы считаем, что это лоджия. Без бу урынны лоджия дип саныйбыз һәм өстәмә акча түләүне таләп итәбез. Без теге суд карары белән килешмибез һәм аны инкар итү белән шөгыльләнәбез. Фикеребез шундый, безнең карар белән килешмәгән фатир хуҗалары судка мөрәҗәгать итә ала. Әлегә хәлен шундый уртак фикергә килү мөмкинлеге күренми бары, тик суд кына әлеге буталчык метрларга ниндидер ачыклык кертергә мөмкин. Нияз Рахман, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 7 ел көткәннән соң фатирлары булачак. Казандагы Читаев урамында урнашкан 14нче йортның тирә-ягын төзекләндереп бетерделәр. Бүген башкаланың башкарма комитет вәкилләре биредәге соңгы эшләр белән танышты. Монда күчәргә тиешле кешеләрне бу шимбәдә узачак шәһәр күләм өмәгә кушылырга да чакырдылар. Әлеге проблемалы йортны Свей фирмасы төзи башлаган иде. Төзелеш даими рәвештә тукталып торды. Төзүче оешмалар да бер-берсен алыштырып тордылар. Узган көздә эшкә Бриз компаниясе алынган иде. Хәзер су һәм ут шелтәрләрен генә сузасы калган. Казанда яңа торакка бәя арту төзүче һәм сатучы оешмаларның аз булуы белән бәйле. Кемнәр һәм ничек итеп бәя белән уйныйсың? Бу хактагы язманы бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Барлык очкычлар да игътибар үзәгендә. Локатор һәр вакыт тәүлек буенча яхшы итеп эшләп торган. Казан аэропортындагы күзәтү эшчәнлеге белән Илдар Сафидин да танышып кайтты.
шигырьдән алып гыйльми проектларга кадәр. Физик булкыннарга салып тикшерәләр. Менә яңа чыгышчылар. Тукайга багышланган 120 иҗат эшен Ради Гыймаев тыңлап кайтты. Өлкән буынга махсус медицина ярдәме күрсәтү, дару кытлылыгыннан котылу һәм картларны бәхетле итү. Бу киләсе 6 елга президент Владимир Путин куйган бурыч, моңа илкүләм проектлар аша ирешергә җыйналар. Демография юнәлеше буенча куелган максатлар турында бүген республика ветераннары иҗтимагый оешмасы вәкилләре Орчада сөйләште. Аларга алга таба булган планнар хакында Фәризә Мәҗитова. Мөмкинлеге шикелләрне Орча районы хастаханәсендә аерым кабинетта кабул итәләр. 65 яшьтән узган пенсионерларның тиздән үз табибы булачак. Ул гериатр, әлегә Казанга укырга җибәргәннәр. Бу кабинетта аларга булышачаклар. Узкий специалистлар кирәк булса, алар монда килеп үзләре төшәләр. Мондый кабинетлар республикада 13, тиздән 40-ка җитәргә тиеш. Мөмкинлеге шикелләр өчен хастаханәдә аерым керү юлы махсус ишек ачканнар. Коляскада йөрүчеләр өчен уңайлы мөхит тудырылган. Бу апалар табибка түгел, йогага йөри. Атнага 2 тапкыр шулай шөгыльләнәләр. Бер тапкыр салкын тибәде. Сәламәтлек бирә безгә монда йөрү. Спортның көче турында Орча апалары республика пенсионерлар оешмасы вәкилләренә дә сөйләде. Темасы демография илкүләм проекта. Очень много есть различных, скажем так, кружков именно для старшего поколения. Алда торган төп максат гомер озынлыгын 80-нән арттыру, киләчәктә диспансеризация буенча тикшерүләрне киңәйтергә. Әлегә өлкәннәр авылдан хастаханәгә барып та җитә алмый. Махсус транспорт кирәк. Социаль пакет сайлап та кирәкле дару ала алмаган очраклар бар. Больница килгәчтен врачлар тарафыннан, больница эшләүче башка хезмәткәрләр тарафыннан игътибар җитеп бетми кешеләргә. Менә кай вакытта кешегә даруны эчү буенча аңлатма бирдең икән, әйме, әмма ләкин аларга матур итеп кешегә киңәшләрен дә бирә кирәк. Илкүләм проектлар буенча медицина җиһазы сатып алу, табибларның белемен арттыру курслары оештыру планлаштырыла. Орчадан Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Үзеңнеке үзәктә, хәтта президент өчендә бүген Рөстәм Миңнеханов Казанның тарихи үзәген һәм Казан елгасы яр буе урамын җәяүләп узды. Муса Җәлил исемендәге Татар Академия дәүләт опера һәм балет театры янындагы майданчыкта Рөстәм Миңнехановка шәһәрнең тарихи үзәгендә автомобильләр һәм җәяүләр хәрәкәтенең яңа схемасы тәкъдим ителде. Карл Маркс урамында урнашкан Достоевский Молотов йортында төзекләндерүшләре бара. Хәзерге вакытта бинаның кулланыш мәсьәләсе хәл ителә. Шулай ук Рөстәм Миңнехановка Миллениум күпере астындагы территорияны куллану проектын тәкъдим иттеләр. Бирдә экстремаль спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен яшьләргә парк оештыру карала. Президент буш майданнарда футбол кырын ясарга тәкъдим итте. Җирдә генә түгел, һавада да заманча технологияләр кирәк. Август аенда Казанда эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты узачак. Бу вакыйга һава аланында җаваплылыкны тагын да нык арттыра. Чөнки самолетлар бер-бер артлы килеп торачак. Бу ташкынны көйләү өчен нинди җайламалар хезмәт итә? Соң тулырак Илдар Сафиуллин. 3-4 работают составом 125. Хәзерге вакытта без Казан халыкара аэропортындагы иң югары биеклектә торабыз. Бу диспетчерлар өчен ясалган махсус каланча. Ул җирдән 35 метр биеклектә урнашкан. Күргәнебезчә, һава аланындагы һәрбер күренеш монда уч төбендә кебек күренеп тора. Монда эшләүче диспетчерлар һәрбер күренешне игътибар белән җентекләп карап торалар. Кыскасы, бу иң җаваплы объектларның берсе. Һава аланы аша көненә якынча 80 очкыч уза. Бу сан сезонга һәм һава торышына карап азрак я күбрәк тә булырга мөмкин. Зур чаралар узганда эш тагын да арта. Шәхси чартер рейсларда бик күп кайчак сәгатенә 30-40 очкыч китә, андый очракларда һәр каналда икешәр диспетчер эшли. Һава торышы җил юнәлеше төгәл билгеле, ә экранда йөзләгән самолетны күзәтеп торалар, элемтәгә керәләр. Барлык мәгълүмат менә бу локатор ярдәмендә алына. Аны һава навигациясенең күзләре һәм колаклары диләр. Безнең вазифа локатор һәр вакыт тәүлек буенча яхшы итеп эшләп торырга тиеш. Бер туктамыйча. Эштән 1 минутка да бүленергә ярамый. Заманча техника хезмәтне җиңеләйтсә дә, алар кулында меңләгән кеше язмышы. Основные наши задачи заключаются... Безнең төп бурычыбыз һава судноларында радиотехник элемтәне тәэмин итү һәм диспетчер хезмәтен күрсәтү. Бу белгечләр зур ярышлар вакытында да иминлекне тәэмин итте. Алда тагын бер зур вакыйга эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты. Кунакчылык нәкъ менә аэропорттан башлана. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тукай иҗаты инглиз, Кытай, япон, татарча һәм русча. Бүген Татарстанның урта һөнәри һәм югары уку йортлары шәкертләре шундый конкурста сыналды. Филологлар гына түгел, булачак табиб, математик, икътисадчы һәм химиклар катнаша. Кузгатмакчы булсаң, халык күңелләрен дип атала ул. Кузгата алырлар микән соң? Тулырак Ради Гыймаев.
Jirne asmas tilmalak, şaşket ide, urgan ide. Sin elefus, hem ukaku. Ulasam, okulerim tipişte bugün düş gibi. Бу бердә төш түгел, төрле милләт вәкилләре Тукай шигырьләрен татарча ятлап яшьтәшләренә җиткерә. Конкурс 2 юнәлешне кылышлый, гыйльми тикшеренү һәм шигырь укучылар. Ах, атяне челхи. Мәшһүр туган теленең Мориша яңгырашта да аһәңен тоярга мөмкин. Аны шаллы клиентыннан Виктория тәкъдим итә. Жюрига тәэсирен милли баш кием аша көчәйтмәкче. Җирле ансамбльгә йөргән активистка аны биреп торганнар. Мана килежәшче Габдулла Тукаевны визем. Шавынбамен жынды день. Тукай иҗатындагы темалар минем өчен якын. Табигать, туган тел, ә андый шигырьләрне ятлау да кыен түгел. Халык күңелләрен 4 ел кузгату дәверендә конкурсның инде үзенә күрә кечкенә генә бер казанышлары да бар. Тәүге елында катнашучылар саны 40 булса, хәзер алар саны 3 тапкырга артык. Димәк, катнашучыларга да күпкә кызыклырак, жюрига да бәя бирүе күпкә авырлашкан. Гыйльми тикшеренү чыгышларының аз булуына аптырыйсы түгел ди оештыручылар. Бу шигырь конкурсыннан үсеп чыккан юнәлеш, нибары 8 фәнни эш. Шунысы мөһим. Тукай нәшри Тукай атналыгында безнең Тукай шигырьләрен инглиз телендә яңраталар, чуаш телендә, удмурт телендә. Узган ел математиклардан килгәннәр иде. Алар шигырьләрен сәнгатьчә югарылыгын алар белән ниндидер физик дулкыннарга салып тикшерәләр. Җиңүчеләргә дипломнар тапшырылды, туган телне исә аягүрә башкардылар. Радик Гыймаев, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Нибары 2 көн калды. Әйдә ТНВ конкурсының беренче турына иҗади эшләр кабул итү 19 апрель көнне тәмамланачак. Җиңүчеләр КФУның журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укый алачак. Моның өчен 19 апрельгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон адреска минем иң яхшы дустым темасына эссе язып җибәргә кирәк. Мәҗбүри шарт катнашучының рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханнарын бирүе. Тулырак мәгълүмат телеканал сайтында. Михаил Глинка исемендәге халыкара вокалистлар конкурсы ахырына якынлаша, 3нче турга нибары 15 кеше чыккан. Аларның 13-е Россиядән, иртәгә алар жюри алдында 2 ария башкарачак. Беренчесе рус композиторныкы булса, икенчесе чит илнеке булуы шарт. Үтми калганнар өчен бүген Казанда Альбина Шаһимуратова махсус дәрес бирде. Сәгать ярым эчендә иң югары ноталарны чиста алырга өйрәнделәр, тавыш диапазонын киңәйттеләр. Мастер-классның мөһимлеген катнашучылар гына түгел, оештыручылар да бәяли. Эта встреча, этот мастер-класс, он... Бу мастер-класс үзем өчен дә бик файдалы булды. Безнең төп проблемалар нәрсәдә икәнен мин ачыграк аңлый башладым. Кирәкле эш бу, ешрак үткәрергә тырышырга кирәк. Һәм без көннең төп темасын әйләнеп кайтабыз. Татарстан белән Башкортстанны спортта берләштерә. Рөстәм Миннеханов белән Ради Хабиров кичен Уфа бузында очрашты. Бүген монда ветеран хоккейчылар көчнәшә. Башкортстанда Татарстан көннәрендә иң кызыклы спорт вакыйгаларының берсе ике республика арасындагы иптәшләрчә хоккей уены. Уфа арена хоккей стадионында Салават Юлаев командасының ветеран уенчылары белән Татарстанның лаеклы ялдагы хоккейчылары да очрашты. Мондый ярышлар Россия хоккейының күркәм гадәтенә әйләнде. Гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән чыгарылышыбызны Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис. Казанда тиздән синхрон йөзү буенча дөнья күләмендәге ярыш башлана. Моннан тыш футбол һәм баскетболда да кызыклы мәгълүматлар бар. Булар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Камал театрында зур премьера. Мансур Гыляҗев һәм Фәрит Бекшәнтаев тандемы 19-нчы, 20-нчы, 21 апрельдә Исәнмесез спектакль премьерасын тәкъдим итә. Казан егетләре һәм Бишура спектакльләре иҗатчыларыннан яңа әсәр, билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ришат Төхвәтуллин концертлары белән сезнең төбәктә. 1 апрель Мәләвез, 2 Кырмыскалы, 3 Ишембай, 4 Салават, 7 Пермь, 8 Бардар, 9 Нефтекама, 10 Тәтешле, 14 Благовещенск, 16 Чишмә, 17 Языкова, 18 Кондра, 19 Ютазы, 26 Стәрлетамак, 24 Ушалы, 25 Магнитогорск, 26 Баймак, 28 апрель Брай, яшикләве 6+.
Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Напоминаем, в аптеках Фармленд выгодная акция. Скидки 20, 30, 50%. Аптеки Фармленд. Лови момент. Покупай прямо сейчас. Chevrolet Niva теперь с мультимедиа-системой. Навигация, музыка и камера заднего вида. С выгодой до 139,5 тысяч рублей. Только Chevrolet Niva. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Канавто на Мусина продолжает удерживать выгоды на автомобиле «Лада». Успейте воспользоваться госпрограммой до 20 апреля и обменять свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 160 990 рублей. Канавто. Мусина 37. Министерство по делам молодежи Республики Татарстан и Республиканский центр лета приглашают всех желающих на выставку организаторов летнего отдыха «Все о ярком лете 2019 для детей». С 22 по 24 апреля торговый зал гостинично-развлекательного комплекса «Корстон». Устаревшие роутеры пытаются казаться современными. Дом.ру – это высокоскоростные роутеры и самый быстрый домашний интернет в России по версии Speedtest. Обнови роутер, и скорости хватит на все. Буздагы уйыннан Ширәндәге ярышка күчә. Казанның Акбарс клубы хоккейчысы Артем Лукаянов КамАЗ клубы составында футбол уйнау усталыгын күрсәтәчәк. Ул командаға 19 апрельдә кушылыр дип көтелә. Оннан соң профессиональ футбол лигасы чемпионатындагы алдагы уенга әзерләнә башлый. Әлегә Артем Лукаянов Рубин командасы белән күнегүләр үткәрде. Хоккейчының футбол уйнау усталыгы да бар. Рубин вәкилләреннән бердә калышмый. Буздагы ярышларда көч-куәт биреп торган җанатарлар хәзерәннән Ширәндә дә мавыктыргыч уеннар көтеп кала. Синхрон йөзүчеләр бу көннәрдә Казанга җыела. Тиздән башкалабызда дөнья күләмендәге ярышлар башланачак. Ул Россия спорт тарихында беренче тапкыр үтә. Казанның су спорт сараенда синхрон йөзү буенча дөнья сериясы этабы узачак. Мондый ярышлар башкалабызда беренче тапкыр оештырыла. Дөнья сериясы 8 өлештән тора. Беренчесе март башында Парижда узган иде. Апрель айында йөзүчеләр Грециядә көй сынашты. Казаннан соң дөнья сериясы этабы Токио, Пекин, Америка Кушма Штатлары, Канада һәм Испаниядә узачак. Башкалабызда көй сынашулар 3 көн дәвам итә. Төркем ярышлары техник һәм ирекле программалар, дуэт һәм катнаш дуэт, акробатик төркем ярышларын карарга мөмкин. Иң яхшы җыелма командалар суперфиналда чыгыш ясый. Судагы ярышлар 19 апрельдә башланып 21 апрельгә кадәр дәвам итә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез һәм сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз болытлы һава. Явым-төшемнәр көтелми. Республикабызда антициклон хакимлек итә. Температура 1 градуска күтәрелә, төньяк чыгышта 5 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида көче җил тына, температура шулай ук берничә градуска күтәрелә. Җомга көнендә һава шартлары әлләни үзгәрми дип вәгъдә итә синоптиклар. Пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы, температура 6 градуска кадәр. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртәнге сәгатьләрдә кояшлы һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр булмаячак. Температура 5 градустан да артмаячак. Халык сынамышларына ышансак, яз айларында яңгыр күп яуса, җәй коры һәм эссе булыр диләр. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе, искиткеч тәмле хәләле ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, намаз уку бүлмәләре. Изге Рамазан ае уңаеннан ифтар мәҗлесләре үткәрү өчен заказлар кабул ителә. Моның өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Урыннар саны чикле.
Тантана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциягез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Баш калабыз Казанда аз булытлы һава, температура 6 градуска кадәр, төньяк көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 766 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит каратыныш бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.